Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Гыйбадәт өчен вакыт табу. Шәкыйк әл-Бәлхи рәхимәһуллаһи рухи яктан камилләшү һәм гыйлем алу юлына басканчы һәрдаим Насара, христиан дәүләтләренә сәүдә эшләре белән сәфәр кыла иде. Бервакыт шундый эш сәфәре вакытында Насара патша аннан юлда күпме вакыт үткәргәнлеген сорады. Шәкыйк әл-Бәлхи Мин монда өч айда килеп җитәм. Өч ай кирәкле товарларны туплыйм. Тагын өч аем туган ягыма кайту вакытын тәшкил итә. Һәм алып кайтканнарымны сатып бетерер өчен миңа тагын өч ай вакыт кирәк, дип әйтә. Патша болай дигән: Синең сәфәрең һәм сәүдәң шулай бер елны тәшкил иткәч, кайчан соң син Раббыңа гыйбадәт кыласың? Бу сүзләр Шәкыйк әл-Бәлхига бик нык тәэсир ясый. Ул, сәүдә эшләрен калдырып, үзен гыйбадәткә багышлый. Нәсыйхәт. Кеше нинди генә шартларда булса да, ниләр белән генә шөгыльләнсә дә, бу аның гыйбадәт кылуына зыян китерергә тиеш түгел. Ул Аллаһының әмерләренә игътибарсыз калмаска тиеш. Эшнең гыйбадәткә комачау итүе дөрес түгел. Аллаһы Тәгалә эштә булучы кешегә гыйбадәт кылмаса да ярый дигән сүзләр әйтмәгән. Гыйбадәт кылу һәркем өчен фарыз, ягъни үтәлүе мәҗбүри булган гамәл. Рухул Баян китабыннан.